Хәзерге вакытта сәяси вәзгыять элекке белән чыгарганда авыррак. Чөнки ул вакытта бөтен милләт рухи күтәренкелек бар, милләт күтәрелде. Хәзерге вакытта менә бик сәясәтләшкән кешеләргә кысу бара, милләт хокуклары бозыла, кеше хокуклары да бозыла. Хәзерге вакытта андый хәрәкәт оештыруга бик җиңел түгел. Ләкин мин уйлыйм, әле ул милләт тагын шундый күтәрелеп китәр дип, шундый фикердә торам. Чөнки хәзерге вакытта менә ул күтәрелеш әле бәлки 90-нчы еллардан да көчлерәк булырга мөмкин. Чөнки хәзерге вакытта яшьләр үсеп киләләр, туган телдән мәхрүм ителгән яшьләр. Татарстанда бетерделәр милли мәгарифне элеккеге министрлар вакытында. Бакчаларда, мәктәпләрдә татарча укыту юк. Үсеп килә яшьләр, тел белмәгән яшьләр. Алар үзләрен кимсетелгән кебек хис итә үзен. Алар күтәрелсә, кая безнең тел дип. Бу Украинада булган кебек булырга мөмкин. Менә бит Украина күтәрелде. Күтәрелеп Януковичны алып аттылар. Анда бит ул хәрәкәттә Украин телен белмәгән яшьләр күбрәк катнашты. 50% ялар менә шул хәрәкәттә. Менә монда да шундый хәл кабатланырга мөмкин дип уйлыйм.